Дуа о прощении. Раббана гфир ли ва ли валидайя ва лил муъминина яума якумул хисаб. Господь наш, прости меня, моих родителей и верующих в тот день, когда будет представлен счет. Источник Коран, 14 сура, 41 аят. Ярлыкау догасы. Раббана гфир ли ва ли валидайя ва лил муъминина яума якумул хисаб. Эй, Раббыбыз, үземне, әти-әниемне һәм барча мөэминнәрне хисап көнендә гафу ит.